Дуа после пробуждения ото сна. Әлхәмдүлилләһи лләзи әхьяна бәгъдә ма әматана вә иләйһин нушур. Хвала Аллаху, который оживил нас после того, как умертвил, и к нему предстоит воскрешение. Источник Сахих аль-Бухари, хадис под номером 63.12. Йокыдан торгач укый торган дога. Әлхәмдүлилләһилләзи әхьяна бәгъдәма әматана вә иләйһин нушур. Җаныбызны алганнан соң кире кайтарган Аллаһы Тәгаләгә мактау булсын һәм Аның хозурына кубарылып кайту булачак.